Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Европадағы бірінші пилотсыз такси. Меннән башлыйбыз. Казанга күчәбез, аннан соң бөтен республика буенча, аннан Россия буенча йөри башлыйбыз. Иннополистагы яңа технологиялар хакында Айзат Шаймарданов. Татарстанда ришвәтчелек белән көрәш соңгы ярты елда нинди нәтиҗәләр бирә? Кайбер районда күбрәк безнең коррупция хәлләре әзрәк дип әйтә алмыйбыз. Халык сораштыруларына бәйле булган статистика хакында Нияз Рахман. 3 ай җитми, 3 көн җитәрме? 32 елдан бирле безнең мәктәпкә ремонт, мондый капиталь ремонт килмәгән иде. Эш вак, эш күп, эш. Мәктәпләр яңа уку елына кайчан әзер булыр? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Казан Кремле бөтен дөнья татарларын бергә җыячак. Тат Культ Фест фестиваленә кайчан һәм ничек эләгергә? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Европада беренче пилотсыз такси Татарстанда йөри башлады. Иннополис шәһәрендә аңа бүген хәер фатиха бирделәр. Яңа автомобильдә президент Рөстәм Миңнеханов йөреп карады. Шунда ук Татарстан хөкүмәте белән таксины җибәрүче компания арасында килешү төзелде. Яңа технологияләр моның белән генә тукталмый. Бүген Иннополис университетын тәмамлаган 149 белгеч үз эшен нәкъ биредә дәвам итәчәк. Шулай ук уку йорты 254 яңа студентны да кабул итте. IT белгечләр һәм яңа технологияләр хакында Айзат Шаймарданов. Тарихи вакыйга Рөстәм Миңнеханов иңелек телефонына яңа төр машинаны төшерә, аннан беренче булып йөреп тә карый. Бу Европадагы беренче пилотсыз такси. Аңа утырып президент Иннополис шәһәрен әйләнеп чыга. Шуннан соң беренче хис-тойгылары белән уртаклашты. Татарстан, Россия первый регион. Иң яхшы машина йөртүче ничек йөртә, шулай машина алып бара. Бик ышанычлы, бик ипләп, бик матур. Шуңа күрә бу әйбергә минем ышанычым бик зур. Моңа ышанырга кирәк. Монда бу бик югары квалификация белән эшләнгән эш. Пилотсыз такси 5 кешене сыйдырышлы, нәкъ башка гади машина кебек үк. Автомобиль шул хәтле тигез һәм җиңел бара ки, һәм ул планшетта билгеләнгән маршрут буенча гына бара, һәм шул максатка тугры калып, руль кайда кирәк, шунда үзе бурыла. Бу чын мәгънәсендә акыллы автомобиль, аның датчиклары шулай көйләнгән ки, ул тирә-юнендә нәрсә баруын барысында күреп тора. Әгәр дә юлга кинәт җәяүле килеп чыкса, ул шундук туктарга сәләтле. Әлегә пилотсыз автомобиль Иннополисның 5 нуктасында туктый. Инде киләчәктә ул сан 10га җитәргә тиеш. Шушында ул беренче килешү дә төзелде. Татарстан хөкүмәте белән Яндекс арасында пилотсыз транспортны үстерү хакында Рөстәм Миңнеханов Иннополистагы башлангыч бөтен республикага таралачак. Меннән башлыйбыз. Казанга күчәбез, аннан соң бөтен республика буенча, аннан Россия буенча йөри башлыйбыз. На данный момент бесплатно. Әлегә бу бушлай хезмәт булачак. Без бит эксперимент рәвешендә эшлибез. Пилотсыз такси технологиясенең ничек эшләвен, нинди җитешсезлекләр булуын карыячакбыз. Яңа технологиялар моның белән генә туктап калмаячак. Моны бүгенге чыгарылыш тантанасы да дәлиле. 49 бакалавр һәм 100 магистр Иннополис университетын тәмамлады. Бу университет тигәннән җидәм хурсамма. Үзбәкстан кызы Нәүрүзә Тулкунова Иннополис университетын бетерә. Кире үзбәк җиренә кайтырга җыенмый, Иннополиста стартап башламакчы. Это все сельского хозяйства. Авыл хуҗалыгы тармагында булачак проект акыллы ферма. Анда барысы да автоматлаштырылган булачак. Иннополис университетын тәмамлаучыларның 2 юлы бар. Я стартап белән үз проектын төзү, яки мондагы резидентларда эшләү. Я думаю, здесь будет много таких новшеств, которые будут самые новые в нашей стране. Иннополис университетында бүген дөньядагы IT ширкәтләр белән хезмәттәшлек итүче 81 фәнни белгеч эшли, 20 фәнни тикшеренү лабораториясе һәм үзәге бар. Быел университетка тагын 254 студентны кабул иттеләр. Димәк, яңа проектлар монда әле булып торачак. Иннополистан Айзат Шаймарданов, Марат Саидгараев, Яңа Гасыр каналы. Халык бер төрле уйлая, тормышта башкача. Татарстанлыларның ришвәт күләме турындагы күз аллаулары Эчке эшләр министрлыгы саннарыннан шактый аерыла булып чыкты. Халык 39 мең сум дип саный, белгечләр 161 мең ди. Бүген ришвәтчелек белән көрәшүчеләр иң яңа мәгълүматны җиткерде. Һәр 12нче сораштырылучы ришвәт белән таныш, аларның яртысы үзе акча бирергә әзер. Кайсы һөнәр ияләре еш ала, Нияз Рахман җиткерер. Соңгы ярты ел эчендә Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле булган һөнәрләр исемлеге әллә ни үзгәрми. Лидерлар шулык ГИБДД вәкилләре, икенчедә табиблар, өченчедә югары уку йорты укытучылары. Исемлекнең 4нче урынында исә военкомат вәкилләре.
Сонларны халыкны сораштырып туплаганнар 6 ай içinde Татарстан судларына коррупция буенча %10 җинаять эше озатыла. 9 депутат үз вазифаларыннан азат ителә, закон бозулар, крем чыгым, ялган милек турында мәгълүмат тапшыру буенча 172 тикшерү уза. 61 очракта алар биргән соннар дөреслеккә туры килми. Мәсәлән, нидә булса бер авыл җирлеге башлыгы төрле муниципаль заказлар, төрле шул муниципаль договорлар кул язма куйганда, шунда аларны ниткәндә ул үз туганнарына яки теге аффилированный булган кешеләргә биргәндә бу мәнфәгатьләр конфликты ситуациялар була. Коррупцион җинаять кылган өчен 136 зат хөкем ителгән. Быел ришвәтчелекнең 93 факты ачыкланган. Алардан 24 аеруча зур күләмдә. Акча төртүнең суммаларына килгәндә халык уртача 39 мең сум ди. Ә менә хукук сагында торучылар сан башка 160 меңнән артып китә ди. Татарстанның 23 районында яшәүчеләр ришвәтчелекнең үзләрендә тыюын хәбәр итә. Быел 23 муниципаль районда безнең шул коррупция хәлләре бар дигән нәтиҗәләр бар. Һәм Аксубай, Әлмәт, Яшел Үзән, Кукмара, Яңа Шишмә, Нурлат һәм Балык Бистәсе районнарында һәм Казанда, Чаллыда ул республикадан караганда урта саннардан күбрәк анда коррупция хәлләре бар дигәнне күрсәтә. Ни өчен халык акча төртә я баш тарта сәбәпләре төрле. Ришвәт бирүгә тергән сәбәпләр дә рәсмизат тарафыннан мәсьәләне сыйфалы һәм оңай якка хәл итү өчен мөрәҗәгать итүчеләр 30%-тан артык. Ришвәт бирү гадәти күренеш дип санаучылар 27%. Мәсьәләне закон нигезендә хәл итүгә вакыт таба алмаучылар 24%. Ришвәт бирүдән баш тарту сәбәпләре булганнар да бар. Мәсьәләне закон нигезендә хәл итеп була, ришвәтсез дип санаучылар 38%-тан артык. Мин ришвәт бирмим диючеләр саны 28%. Ришвәт өчен акча булмаучылар 17%. Статистикага кайбер өлкәләрдә барган зур тикшерүләр йогынты ясый. Ни өчен күбрәк табиблар һәм югары уку йорты укытучыларына бармак төртеп күрсәтәләр? Чөнки кайбер вузларда һәм сәламәтлек саклау өлкәсендә коррупциягә бәйле җанҗал чыккан чираклар булды бит. Халык шуларны искә алып, барсында да шундый хәл дип уйлый. Казан халкы ришвәтчелек очраклары соңгы елларда кимеде ди. Ишкәнем бар. Күпселәр нитәләр зарланалар. Нәрсә дип әйтәләр, кайсы өлкәләрдә менә ничегрәк? Акчасыз бер нәрсә эшләп булмый диләр. Акча бирсәң, син кеше. Полициядан вообще ераграк китәргә кирәк. Алла сакласын. Ничек көрәшергә менә бу коррупция? Аны мин белмим. Берәүләр белми, икенчеләр белеп тә күз йома сораштырулар күрсәткәнчә халык законнарының кырыслануы ришвәттән иң яхшы дава дип саный. Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Ни өчен мәктәп укучыларын директорлар 10 сыйныфка алырга теләми, бу фактны бүген Татарстан прокуратурасы тикшерә башлады. Исегезгә төшерәбез, Казанның укытучылар киңәшмәсендә министр Рафис Бөрханов әлеге очракларны фаш итте. Быел министрлык ата-аналардан шул исәптән Казаннан да балаларын 10 сыйныфка кабул итүдән баш тартуга бәйле бик күп мөрәҗәгатьләр килә. Безнең моңа мораль хукукыбыз да юк, закон нигезендә дә тыя алмыйбыз дип искәртте ул. Хәзер прокуратура әлеге мәктәпләрнең номерларын ачыклый. Биредә бу укучыларның Россия Конституция тарафыннан берилген хукуклары турында бузуу турында сүз бара. Кызганычка каршы Фән һәм мәгариф министры үзенең чыгышында ул районнарны конкрет мәктәпләрне әйтмәде. Әгәр дә әйткән булса, без шунда ук бу мәсьәләне тикшерә башлаган булырык. Шуңа күрә без аларга сорап мөрәҗәгать белән хат язачакбыз бу турыда. Министрлыкның үзенең дә департаменты бар, менә бу уку буенча контроль һәм надзор алып бару буенча. Алар да бу мәсьәләне тикшерә алалар. Без әлбәттә мондый очракларны тикшереп торабыз. Ел башыннан Татарстан прокуратурасына ата-аналардан балаларын 10 сыйныфка укырга кабул итүдән баш тартуга бәйле 7 мөрәҗәгать килә. Шуның барысы да уңай хәл ителә. Әгәр мәктәп җитәкчелеге укучыны 10 сыйныфка күчерергә теләмәсә, аңа 30 мең сумга кадәр штрафка салырга мөмкиндер. 3 ай җитмәгәнне 3 көн җитәрме? Татарстанда 24 мәктәп яңа уку елына әзер түгел. Кайдадыр капиталь ремонтның кызган чагы, икенче бирләре янгын куркынычсызлыгы таләпләренә җавап бирми. 10 мәктәптә капиталь ремонт бара. Шимбә хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә президент мәгариф һәм төзелеш министрлыкларына хәлне җитди күзәтү астына алырга кушкан иде. Ул чакта исемлектә 75 мәктәп иде. Бүгенге алар инде кыскарган. Шулай да Кара исемлектә Казан, Буа, Кукмара, Чермешән, Менделеевск районнары. Бүген аларда хәл ничек, урыннарда хәбәршләрбез булып кайтты. Тагын 3 көннән монда тантаналы линейка буласына ышанып та булмый. Тулы кешенә ремонт бара. Әлмәтнең Елхавай урта мәктәбен җылыталар, тышлыйлар, 20 хезмәткәр эшли. 25 июньдә башланган эшне 2 айда төгәлләргә тиеш булганнар, тик җитешмиләр. Появилось очень много непредвиденных работ. Планда каралмаган эшләр өстәлде, шуңа вакытка сыешмыйбыз. Алар прокуратураның Кара исемлеген әлегә тик 1 сентябрьгә тәмамларга вәгъдә итәләр.
Күп эш, бик объемный эш. Шунарак бере, ну без инде исән булып торса, Алла теләсә, 30 августка безнең эш бетә. Буаның Сәгъдиев исемендәге мәктәп ишек алдында белем көненә әзерлек бара, ремонт юк, мәктәп әле 10 ел элек кенә төзелгән, шулай да комиссия кимчелекләр тапкан, кабул итмәгәннәр. Вот здесь отсутствовало стеклышко, устранили. Не во всех экранах существовало вот такое полотно. Эш катлы мәктәптә шундый 15 янгын экраны бар, берсендә генә кимчелек табылса да, күзәтчелек органнары кабул итү актына имза куймый. Пожарный экран. Янгын тосмасы һәм 2 экранда ачкыч саклау тәрәзәләре булмаганга кисәтү ясадылар. Ул безнең хата иде. Бер атнада аны төзәттек. Җитешсезлекләр табылган мәктәпләр саны буенча буа беренчелектә. Монда 33 мәктәпнең 20-се тикшерү уза алмый. Кимчелекләрне 20 августка кадәр бетерергә тиеш булалар, әмма эш соңгы атнага кадәр сузыла. Бераз өлгермәделәр, анда финансирование язылды инде. Кайсы бер мәктәп эшләп өлгерде, кайсы өлгермәде, әмма кичә инде бөтен акларга подпись куелды. Менделеев районында Кара исемлектә иде, анда 16 мәктәпнең әзер булмавын әйттеләр. Районда барлыгы 19 уку учреждениесе. Бу саннар әйтелгәндә мәктәпләрне кабул итү бара иде диләр. Соңга калуның үз сәбәпләре. Это связано больше с закупками материалов. Тоткарлыклар җиһазлар сатып алуның узакка сузылуы белән бәйле. Янгын сигнализация буенча сораулар бар иде. 25 августка барысы да хәл ителеп бетте. Огнетушителәре бездә бар, отопление системалары бездә бар. Кабинетларында тикшереп киттеләр. Районның иң иске Бәзәкә авылындагы мәктәптә дә эш биткән, комиссия кимчелек тапмаган. Шимбә киңәшмәсендә 75 мәктәпнең әзер булмавы турында сүз бара иде. Президент шелтәсеннән соң аларның саны кимәгән. Бүген 24-кә кала. Бу эш прокуратура контролендә. Санитар эпидемиологик таләпләргә туры килмәүләре, пожар куркынычсызлыгына туры килмәүләре, аннан соң терроризмга каршы чараларны тиешле үтәмәүләре нәтиҗәсендә шуннан соң әйтергә була 3 мәктәпнең әле менә төзелешләре тәмамланмыйча лицензия алмау очрагы бар. Бу Казан мәктәпләре өчесе Казанда. Мәктәп директорлары һәм башкарма комитет җитәкчеләренә карата 7 кисәтү ясалган, 43 күрсәтмә бирелә. Андыйлар өчен акланырга соңгы көн 30 август. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Зур заводка белемле эшче кешеләр кирәк. Казан оргсинтезда яшьләр генә түгел, тәҗрибәле хезмәткәрләр дә осталыгын арттырып тора. Бу елның 7 аенда 2000 ярым кеше махсус дәресләр ала, белемен күтәрә. Закладывать еще. Казан оргсинтез заводында чираттагы укулар 500-дән артык эшкә кабул ителергә тиешле эшчеләр хезмәт куркынычсызлыгы буенча белемнәрен ныгыта. Заводның үзендә махсус укыту сыйныфлары бар, курсларны белемле, югары квалификацияле белгечләр бирә. Зур җитештерү тармагында янгын куркынычсызлыгы таләпләре мөһим роль уйный диялар. Бик кирәкле әйбер бу. Безнең рәтәләр инде монда ничек керегә, ничек сүндерергә, ничек чыгарга, нәдә сложный ситуациялар бар, пожарлар бар. Шул вакытта әле пока машина килеп җиткәнче, инде пожарныйлар ничек аны тошытылдар белән генә. Дәресләрдә соң булачак хезмәткәрләр алган белемнәре буенча имтихан тапшырачак. Гомумән Казан оргсинтез заводында квалификацияны күтәрү барлык закон таләпләре буенча башкарыла. Рабочие проходят. Эшчеләр үз белемнәрен фирма эчендә яңадан укыту, икенче һөнәрне үзләштерү һәм квалификацияләрен арттыру буенча ала. Укулар аерым эш урынында да, шәхси рәвештә дә һәм курслар формасында да оешма әзерләгән программа нигезендә бара. Зур сәнәгать тармагы белемле кадрларны таләп итә. Шуңа да киләсе елдан инженер-техник хезмәткәрләргә игътибарын юнәлтергә уйлыйлар. Барлыгы 7 юнәлештә махсус программалар нигезендә алар үз белемнәрен баетачак. Бүген КПРФның Татарстан бүлеге җитәкчеләре журналистлар белән аралашты. Хәзер һәм планда торган эшләр хакында сөйләделәр, сорауларга җавап бирделәр. Сүз пенсия реформасы сентябрьдә узачак сайлаулар турында да барды. Моннан тыш алар партия конференциясенә әзерлек турында сөйләде. Дәүләт советында фракциянең эшен дәвам итеп районнарга халык белән очрашуларга җыйналар. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Балалар татар әдәбиятын укыймы һәм кайсы әдипләрне үзитәләр? Зифан Кадырованың, Айгөл Ахмадгалиеваның, Зинфира Исламованың китапларын укырга бик нык яратам. Әдәби марафон нәтиҗәләре Гөлназ Гыниятова репортажында. Елгадагы дуслык һәм спорт чарасы. Көн бик шәп, матур, җылы, җиле дә бар. Идел елгасындагы үзенчәлекле регатаны Илдар Сафилин да карап кайтты.
Бір көнгә Казан Кремль татарның мәдәни учагына әверләшә 30 август көнне монда беренче мәртәбә Тат Культ Фест уза. Ул бөтен дөнья татарларын бер урынга җыя. 10 әдәби музыкаль фотозона, Австралия, Кырым, Финляндия, Австриядән махсус чакырылган кунаклар, татарча рок, фьюжн, электрон музыка, яңа форматлы шигърият бәйрәме, татарча фильм, спектакльләр. Тат Культ Фест татар сәнгатенә карашны тамырдан үзгәртергә һәм татарларның заманча ял мохитен булдырырга тиеш. Аның үзенчәлекләре безнең репортажда. Кабатланмас тавышы белән Австралияны генә түгел, бөтен Европа тамашачысын яулаган җырчы Зөлфия Камалова татарлыгын диңгез артында да онытмый. Казанда узачак Тат Культ Фест өчен ул 3 яңа җыр яздырган. Мин бик шат. Бу мин беләм Ильяс Гафаров инде күптәннән бу фестивальне организовать итәргә бик теләгән иде. Без узган елны да киләбез дип ышанган идек. Быел килделәр Австралия, Финляндия, Австрия, Кырым һәм башка күп илләрдән. Татар тамашачысын импровизациягә бай рок, фьюжн, электрон музыка белән сөендермәкчеләр. Сагынаман, сагынаман, түсімде де күнімде де, сагынаман, саргаяман. Ставрополь краеннан килгән популяр җырчы Ислам Сатыров ныгай телендә җырлый, әмма аны һәрбер татарда аңлаячак. У меня очень много и друзей среди татар. Татар дусларым да, тамашачым да бик күп, социаль челтәрләрдә дә еш язалар, ни турында җырлаганыгызны аңлыйбыз диләр. Чыннан да телләр охшаш. Казань, мен сені сөйемін. Тат Культ Фест ул 3 көнлек мультиформатлы арт программаның бер өлеше. 29 август заманча татар сәнгате белгечләреннән лекция һәм остаханәләр, шәһәр көнендә татар мәдәнияте һәм сәнгате фестивале ул бөтен Кремльне кулачлаячак. 30 август көнне Казан Кремленең нәшүше мәйданы чын мәгънәсендә татар яшьләренең мәдәни учагына әверләчәк. Биредә һәркем үзенә шөгыль таба ала. Төрле татарча фильмнар, татарча спектакльләр карау булсынмы, арт инсталляцияләр, туклану зонасы, балалар мәйданчыгы. Ә инде татарча шигырь тыңларга яратучыларны Сөембикә манарасы янында көтәләр. Биредә яшь татар шагыйрьләрнең иҗаты һәм 20нчы гасыр әдәбиятында искә төшерәчәкләр. Ә инде Казан Кремленең Тайницкая дип аталган яшерен манарасында электрон музыка фестивале. Бары тик яшьләр һәм бары тик заманча төркемнәр чыгышы. Супер татар, Айгел хип-хоп дуэты, электрон музыкадан тыш рок, кино, театр. Әлеге фестиваль татар сәнгатенә, шәһәр культурасына карашны үзгәртергә, музыкада импровизациягә юл ачарга һәм заманча ял итү мохитен булдырырга тиеш. Татар мәдәниятының һәрбер юнәлешендә ниндидер ачышлар булды, ниндидер яңа исемнәр барлыкка килде. Һәм менә бу бөтен төрлелекне бер урында җыеп, кешеләргә бер вакытта күрсәтә алырлык фестиваль турында без күптәннән хыялланган идек. Казан Кремлендә бәйрәм 30 августта көндезге 2дә башлана керү бушлай. Тат Культ Фестны безнең канал туры эфирда күрсәтәчәк кичке 5-тән 6-га кадәр һәм кичке 8-дән 9-нчы яртыга кадәр. Моннан тыш Татарстан хәбәрләре тапшыруында кичке 7-нче ярты һәм 9-нчы яртыда Казан Кремленнән туры элемтәләрне карый аласыз. Оештыручылар әйтүенчә, алар Казанда моңарчы булмаган ял форматы тәкъдим итә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Татар яшьләре бер-берсен уздыра татарча китап укый һәм аларның фотосын хэштег белән интернетка ала. Әдәбиятка битараф булмаган әнә шундый яшьләр әдәби марафонда катнашты. Бу китап укучыларның онлайн ярышы. Ул Казанда 4-нче тапкыр үткәрелә. Балалар кайсы татар әдипләрен аеруча үз итә. Гөлназ Гыйниятова ачыклады. Гаяз Исхакый, Равил Батулла, Роберт Миннуллин, Марсай Галиев. Илнар Камаевның яраткан язучылары бу. Егет Азнакай районының Урманай авылыннан. Татар әдәбияты иң яраткан фәне. Буш вакытында кулына һәр вакыт китап ала торган Илнар киләчәктә футболчы булырга тели. Футболистның да акыллы, телле булуы һәм дөрес дөньяны күрү бик мөһим. Тукай районы Калмый авылыннан Энҗигали Әхмәтова китапханәдә эшли. Бүген ул актив укучысы белән килгән. Китап барыбер кирәк, укучылар бар булыр дип ышанып калабыз. Зифан Кадырованың, Айгөл Әхмәтгалиеваның, Зинфира Исламованың китапларын укырга бик нык яратам. Марафонга бу юлы балалар кушылды. Җәйге каникуллар вакытында социаль челтәрләрдә алар үзләре укыган татар китабыннан үзек куеп, әдәби марафон хэштегы белән билгеләргә тиеш булган. Марафон 21 көн дәвам итә. Үзеңдә яхшы гадәттәр бирү. Яхшы гадәт ул татар китаплары уку, китап уку һәм үзеңнең белемеңне арттыру. Үзаллауны киңәйтү. Әлеге марафон безгә дә канат куя, илһам бирә дипләр. Мин бик шат. Менә хәзер бүген кайтып, яңа бер хикәя, яңа шигырь, яңа бер язмамны язып куям икән. Минем тормышым менә шушы
матур мизгилләрдән тора инде. Менә бүген бу матур мизгел, бәхетле мизгел. Әдәби марафон җиңүчеләренә иң тәмле бүләк ул яңа табадан төшкән китап. Киләчәктә катнашучылар тагында күбрәк булыр дип ышаналар. Оештыручыларның максаты аны Россия күләмендә түгел, бөтен дөнья дәрәҗәсенә чыгару. Гөлназ Гыниятова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу ярышка килүчеләр башка дулкында Тирбәлә Идел елгасында җилкәнле спорт регатасы үтте. Оештыручыларның максаты кешеләрне судагы спортка җәлеп итү генә түгел, ә мохтаҗларга ярдәм кулы сузуда. Ярышта җыелган матди керем тернәкләндерелүче балаларга тапшырылачак. Үзенчәлекле хәйрия регатасын Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Бу егет кызларның зур елгада тәүге тапкыр регатада катнашулары. Ләйсән Абрамова буш вакытта гаилә белән баскетбол, волейбол уйныйбыз ди. Ә менә суда беренче тапкыр. Көн бик шәп, мотор, җылы, җиле дә бар. Все нужно для того, чтобы поучаствовать в этих соревнованиях. Вот. Беренче тапкыр элек шулай ярышкан юк бер кашанда. 15 катнашучы 3 якты һәр экипаж белән тәҗрибәле капитаннар идарә итә. Коткару жилетларын киюдә мәҗбүри. Вот с этого года Бу елдан башлап әлеге спорт төренә игътибар арта башлады. Төрледән төрле чаралар оештырыла. Суда узучы ярышның ни дәрәҗәдә кызыклы һәм мавыктыргыч булуын күрсәтәсе килә. Идел елгасындагы әлеге регата беренче тапкыр оештырылган. Монда катнашучыларның максаты җиңү яулау гына түгел, ә дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту. Киләчәктә аны даими рәвештә үткәрергә ниятлиләр. Көннең кояшлы һәм җиләс булуы да җилкәнле спорт төре өчен бик кулай күренеш. Катнашучылар Аракчино бистәсеннән Зия утравына юл тотты. Нас пригласили. Безне монда чакырдылар, бик теләп килдек. Монда барысы да мавыгычлар. Без суда yüзә генә беләбез. Мондагы күтәренке кәеф хәтерләрдә озак сакланырга тиеш. Задача это популяризация парусного спорта. Максатыбыз җилкәнле спорт төрен популярлаштыру, сәламәт яшәү, табигать кочагында ял итү, аралашу, яңа дуслар табу. Катнашучылар Эксперт Татарстан журналы кубогы өчен ярыша. Җиңүчене ачыклаудан тыш бу хәйрия чарасында җыелган акча Добрые руки тернәкләндерү үзәгендәге балаларга юнәлтеләчәк. Ярышны киләсе елда да уздырырга ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кемдер сихәтне спортта, кемдер табигатьтә таба. Түбән Кама районының Ташлык авылында берәү апия йорт корган. Бу умарталар өстендә ята торган ятак. Әлеге сихәтле алымны хәбәрчеләр бездә күреп кайтты. Ташлык авылы юл чатында кичкенә генә өй. Монда безне Равил абый Бәхтиев көтә иде. Ул Түбән Кама районында әлегә бердән-бер апи йорт булдырган кеше. Апи йорт кеше умарталар өстендә йоклый торган бүлмә. Ятак астында Равил абыйның 3 умарта оясы бар. Ул алардан балгына алмый, ә сихәтләнә дә. Вот так я здесь лежу. Менә мин монда шулай ятам, өйдә ял итү түгел инде бу, ә монда ятып торсам бөтенләй үзгәреп чыгам. Апи йортның системасы шулай корылган ки, кортлар ятакны җылытып тора һәм иң мөһиме вибрация тудыра. Кортлар бер мизгелгә дә туктап тормый. Монда бал исә һәм һәр яктан бызылдаган тавышлар. Когда я первый раз только сделал и лег сюда. Беренче тапкыр монда кергәч, әйтерсең реактив самолет очкандай булды. Ул очып китте, ә бызылдавы калды. Алар минем холкымны тынычландыралар. Айза Шаймарданов, Кирилл Давкаев, Марсель Джураев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич Әйгәл. Акбарс командасы яңа сезонга әзерме? Акбарс командасы бүген ачык күнегүләр үткәрде. Иртәгәне хоккей яратучыларны мавыктыргыч тамаша көтә. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Транстехсервис дает второй шанс для выбора автомобиля с пробегом. Заменим автомобиль в течение 7 дней после покупки. Гарантируем правильный выбор. Ведь у нас в наличии более 4000 автомобилей с пробегом. Подробности на сайте tts.ru. Говорю тебе, клад ищут. А может, шпионы? Эй, дяденька, что вы тут делаете? Клад ищете? Ну, почти. Завод тут будет новый, химический. Может быть, вы еще на нем работать будете. Я был тогда совсем как ты, даже представить не мог, что проработаю на этом заводе 40 лет. А я представляю. Казань-Оргсинтез. Сила традиций. 30 августа в честь Дня Республики Татарстан большой концерт лауреатов и победителей фестиваля творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». 30 августа, 14:00, площадь перед театром Камала. Быел Татарстанда телефон элемтәсенә нигез салынуга 130 ел була. Республика элемтәчләренең данлы мирасын дәвам итүче Татселеком элемтә компаниясе Татарстанлыларны республика һәм Казан шәһәре көне белән тәбрик итә. Якыннарыгыз белән һәрвакыт элемтәдә булыгыз. Сезнең Татселеком. Хөрмәтле театр сөючеләр, баш калабыз һәм республика көненә Камал театрыннан бүләк
27 августтан 30-на кадәр театр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ришат Фатуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 13 сентябрь Җәлил, 14 Азнакай, 15 Мөслим, 18 Бөгелмә, 19-20 Баулы, 21-22 Лениногорск, 24 Чистай, 25 Алабуга, 26 Зәй, 27 Сәлмәт, 30 сентябрь, 1-2, 3 октябрь Яршаллы, яшикләве 6+. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Татарстанда. Сарман, Җәлил, Лениногорск, Минзәлә, Актаныш, Зәй, Менделеев, Алабуга, Яршаллы. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида Болгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә башлана 18 сәгатьтә. Обменяем ваш автомобиль с выгодой до 60 тысяч рублей. Азина Авто. Татар җыр сәнгате һәм мәдәнияты дөньясында зур тарихи вакыйга. Әлфия Абзалова исемендәге 1-нче халыкара җыр фестивале. Сайлап алу турлары 20-21 октябрьдә Казан дәүләт сәнгать мәдәният институтында узачак. Фестиваль номинацияләре: вокал, хореография, нәфис сүз жанры. 22 октябрьдә гала-концерт Казан Пирамида. Фестиваль конкурс мәгълүматлары Абзалова foundation.org сайтында. Хоккей җанатарларының күптән көтелгән вакыйгасы якынлаша. Континенталь хоккей лигасының 11-нче сезоны башланачак. Казан тамашачылары өчен яңа сезон алдыннан зур тантана оештырыла. Иртәгә Гагарин кубогы ияләре яңартылган составны тамашачыларга тәкъдим итәчәк. Бүген коллектив ачык күнегүләр үткәрде. Команд составы гына түгел, боз да яңа. Ярыш мәйданы сизелерлек кичерәйгән. Акбарс үз бизендәге уеннарны Финляндия системасы буенча уздырачак. Спортчылар үзләре чемпионатка югары максатлар белән әзерләнгән. Җыеннар үткәрделәр, сезон алды турнирларында катнаштылар. Өметләр зурдан. В принципе, как обычно, мы выполнили свою программу. Гадәттәгечә әзерләнәбез, сораулар юк, планлаштырган барлык максатларны тормышка ашырабыз. Сезонка там... Бер яктан караганда, сезон арасындагы турнирлар әллә ни әһәмиятле түгел дә сыман, ә икенче яктан андагы хаталарны, ялгышлыкларны игътибар белән күзәтергә кирәк. Алда яңа сезон, барысына да әзер булырга. Иртәгә Татнефть-аренада яңа сезон алдыннан тәкъдим итү тантанасы оештырыла, ә 1 сентябрь көнне кичке 5-тә Акбарс Санкт-Петербургның СКА командасы белән беренче рәсми уенны үткәрәчәк. Бу көннәрдә Болгариядә шашка буенча дөнья чемпионаты бар. Анда 12 команда финалга чыкты. Һәр коллективта 6 кеше чыгыш ясый. Россия җыелмасында уйнаучы Татарстан спортчысы халыкара гроссмейстерлар Дмитрий Циннан белән Андрей Гнилецкий бронза медальләргә ия булды. Белоруссия җыелмасы җиңүче, икенче урында Литва. Бүген классик программада ярышлар башлана. Ә менә күп физик көч таләп ителә торган иң кискен спорт төрләренең берсе регбида кызлар да бик оста чыгыш ясый. Европа күләмендәге иң көчле регбиче кызлар тиздән Казанга җыелачак. Башкалабызда регби 7 буенча Гран-при сериясендәге ярышның йомгаклау этабы уза. Турнир үзәк стадионга билгеләнгән. Россия һәм Франция спортчылары фаворитлар булып санала. Милли җыелма составында лидер Алена Михальцова да Казанга киләчәк. Ул алдынгы уенчы булудан тыш команданың капитаны да. Россияләр беренче уеннарда алманнарны 43-0 исәбе белән тармар итте, Бельгияны 41-0, Испания җыелмасын 39-0 күрсәткече белән отты. Франциядә узган очрашуда кыр хуҗалары үстенлеккә ирешкән иде. Ачылыш тантанасы 1 сентябрь көнне Казанның үзәк стадионына билгеләнгән. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә сәламәт акыл, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәннәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик август аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аяз һава, явым-төшемнәр көтелми. Антициклон тәэсирендә республикабызда җылы, кояшлы, җил көньяктан талган, төньяк чыгышта температура 26 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделе, Менделеевскида һава шартлары әллә ни үзгәрми. Температура +26 градус.
Жылы көннәр уңай һава торышы атна ахырына хәтле саклана дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта төнлә дә көндез дә температура шактый күтәрелә, җилкен яктан талган. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз һава, температура 28 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда явым-төшемнәр көтелми. Җылылык шулай ук 26 градус. Менә инде җәй айының соңгы көннәренә дә кердек. Шуңа да карамастан, җылы көннәр дәвам итә, чөнки алда әбиләр чыгуы көтеп тора. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale халыкара дәрәҗәсендәге Россия банкы премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, югары һәм уңайлы хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 27 градуска кадәр. Көн яктан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.